Уразаның кеше өчен никадәр зур әһәмияткә ия булуын һәм әлеге гыйбадәтне тиешенчә үтәгән өчен бүләкнең бәясе ни дәрәҗәдә югары икәнен аңларга Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның бер хадисен мисал итеп китерик. Сахил бин Сәғд радиллаһу анһу тапшырган бер риваятта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям булай дигән: Җәннәттә Эр-Раян дигән бер ишек бар. Бу ишектән Кыямәт көнендә бары тик ураза тотучылар гына керәчәк. Аннан ураза тотучылардан башка берәү дә керә алмаячак. Кыямәт көнендә ураза тотканнар кайда дип сораячаклар. Ураза тоткан кешеләр торып, шул ишектән кирип китәчәкләр. Алар кирип биткәч, ишек ябылачак һәм моннан соң ул ишектән башка берәү дә керә алмаячак. Ничек кенә сәер булмасын, без бу дөньяда вакытлыча кунаклар буларак, үзебезгә ниндидер матди файда алу, югары дәрәҗәгә ирешү һәм дөньяви тормышта безгә бер мизгел шатлык китерә ала торган башка нәрсәләр өчен төрле авырлыкларга түзәргә һәм аларны җиңәргә әзербез. Әмма шул ук вакытта безгә бар нәрсәне дә диярлек биргән Аллаһ Тәгалә каршында үз бурычыбызны үтәү, авыр һәм күтәрә алмаслык йөк, акылга сыймаслык сынау булып тоела. Шул ук вакытта без бу дөньяви тормышта да, мәңгелек тормышта да Аллаһ Тәгаләдән бөек бүләк буларак файда алачагыбызны яхшы аңлыйбыз. Кай вакыт кешегә ул бу дөньяга бөтенләйгә килгән кебек тоела һәм үзенең бурычлары өчен Аллаһ Тәгалә каршында соралачагын аңламый. Ләкин бу бары тик уйдырма һәм чын барлыктан китү омтылышы гына. Чынлыкта исә без һәр гамәлебез, һәр үтәлмәгән бурычыбыз өчен аның каршында җавап бирәчәкбез. Шуңа күрә әлегә соң түгел һәм уйланырга сәбәп бар. Без бурычыбызны үтәмәскә төрле сылтаулар уйлап табып, үзебезне алдамыйча тагын кемне алдыйбыз. Безнең тырышлыгыбыз һәм сабырлыгыбыз өчен мәрхәмәтле бар кылучыбыз тарафыннан бүләк буларак бирелгән мәңгелек җәннәт урынына караганда да гүзәлрәк нәрсә булырга мөмкин.